дусларым. Ничек хәлләрегез? Әйткәнемчә, бездә бүген быжыра ярышлары булачак. Ярыш өчен безнең юлыбыз менә нинди тип-тигез, шома булды. О, безнең узышы машинабыз да килгән икән. Карагыз әле, ул нинди матур. Син, дустым, беренче номер астында ярышырсың. Әйдә, башка машиналар килгәнче юлны өйрәнеп ал. Ого, ничек шәп йөри. Булдырдың. Безнең икенче номер астында ярышучы машинабыз да килгән икән. Уртагарак бас әле машина, кырыйда торма. Әйдә, син дә юлны өйрәнеп ал. Булды. Ә безнең 3нче номер астындагы машинабыз кая? Ой, кызганыч. Аның бер тәгәрмәче юк икән. Ул бүген ярышта катнаша алмаячак. Ремонтка аны илтергә кирәк булачак. Ярар, дусларым, әйдәгез. Сезнең белән ярышны башлыйбыз. 3, 2, 1. Алла, тапшырып башладык. Безнең машиналарыбыз 4 тапкыр быжыраны әйләнеп үтәргә тиеш булачаклар. Беренче булып, 2нче номер астындагы машина алга чыкты. 1 тапкыр әйләнделәр. Монда текә борылышлар, дусларым. Алар монда шундый кызу тизлек белән йөриләр. Карагыз әле, 1нче номерлы машина алга китте. Кызык, кайсы машина безнең җиңүче булыр икән? Борылышларны шундый яхшы башкаралар. Ура! Безнең җиңүчебез билгеле. Ул 1нче номер астындагы машина. Син молодец, син гел 1нче, дустым. Котлыйбыз сине. Дусларым, әле ярышлар моның белән генә тамамланмый. Без сезне башка ярышларда да көтеп калабыз. Хушыгыз.